Assalamu alaikum, hörmətli din qardaşlarım. Huzur TV kanalında gailə dərslərin davam etəbiz. Həm bəgən biz şuşa yeş parının birinci konfliktları torunda sözünə alıb barırbiz. Elhamdülillahi Rabbil Alamin. Allah'a şükür yaşay başladık. Allah'a şükür bir-birimizni yaratabız. Allah'a şükür şuşa bal ayları bara. Bir-birimizni kulda yürütəbiz. Ləkin yaşay, əkirin gözlər aşıla başlay. Qaralı, ul makaronundan başqa bir nərsə pişirə bilmi. Qaralı, bu gül televizor yanında utura. Həm başqa-başqa məsələlərini şaytan bizgə barmaq bilən kursətə. Qaralı, ul şunday. Qaralı, ul mınday deyib. Ul pişirə bilmi. Ul idə bir nərsə işləmi. Divanda qına yata. Dostlar bilən qına yürü. Həm tırlı vəsvəsəni şaytan biznən akıllar bizgə kirdə. Nişlərgə cəmət? Şuşa tırlı fikirlər, tırlı uylar, yarata mı, yok mu, nişləb üzgərgən ol, tırlı uylar kilə başlağaç nişlərgən. İn birinçədən cəmət, qayla nərsə ol. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qayla əhmiyyəti torunda kübkünə xədiş şəriflərində eytə, həm qayla ol bir-birigiz bilən siləş o. Nərsədir sizgə ışamı, oturuqız, birgə şey işib, qarəli maturum, minə sinətən reçiplar kitabın satıb aldım, qarəli eydə birgə şuşu yana reçipların, mantıların, plofların pışırıb qarəyik əlidib, birləşib irənəqəz, birləşib işləqiz, çünki siz qaylə, siz birgə, həm şuna qorə şuşu birgə bulğan sayıqızıqızını bir qaşanda bızmaqız, siləşəqəz, bir-birəqizgə eytəqəz. Əlbəttə siləşu da tırləşə bulurğa mümkün, akırıb eytirgə də mümkün, mənə, sin, idə bir nərsə işləməyisin, min üzüm qadaqını da qoğam, sin divanda qına yatasın, akırıb da eytib bula, yimşaq qına da eytib bula. Elhamdülillah, irad baş bulsa, xatın qızmuyan, əlbəttə baş, ol bütün nərsə işən cavab birbişi. Və ləkin siz muyan, xürmətli qızlar, həm muyan, ol başını bıratırgan. Əlbəttə ol bizgə irlər işən əzrə qüb kəlitirgan söz bulsa da, və ləkin nindi siz muyan, başıqız şunday bulur. Əgər də siz yaxşı, sabırlı, hikmətli muyan bulsağız, sizdən başıqız hər vaqt birin kütərib alğa taba, qaraşaq, baraşaq. Şakura hikmət bilən, yimşaq qına başıqızını bıraqız. Aqırmaqız, tırlı ıstıraxan rızlar, nərsələr, avurtular sizgə kirəkmi? Şakura şuşı skandaldan yıraq bulaqız. Əmin hər vaqat nikahlarda nəsihət etib eytəm. Qaya Rabbibə Subhanə və Teala Qur'an-ı kitabında əstəadu billahi minə şeytanir racim. İnna Allah həmə sabirin. Rabbibiz Allah, ul sabırlı kişilər bilən birgə bulaşaq məndi. Şakura sabırlı kişilərgə yerdəm itər məndi. Şakura sabırlı bulağız. Sabırlıq dərsə al cəmət. Mənə irəqəs kilgən, irəqəs birin astana nərsədir mır-mır itib kilə. Siz aradığız, məndə bağlar da, məndə idə, məndə polisos davatılğan, başqa nərsələr də. Siz onarğa bütün uylağan əybirlərin əytu yaramı. Utartıqız, aşatıqız, səqətkə qara 5 minut sabır itəqəz, 5 minut. 5 minuttan sən bütün matur sözlərini cəyib əytəqəz. 5 минутқа жетсе, қомырға жетер. Әйе, оның методикалары бар. Кімдір бармағын түшіне, кімдір су ауызға қаба, кімдір конфет қаба. Оләкен, әнелерден сұрап, ол нешік 5 минут сабыр итен екен. Шуа көре қолқыбыз әйді. Қоя бір сөз, онда тауышы үйоқ. Икінші шықса тауышы шыға. Қырметлі жегітлер, бұ айет сізге де әйтілген. «Инна Аллахы ма сабирин» Аллах сабырлы кішілер білен бірге. Қатыныңыз сізді бік қаты ярата, ол сізге өз ғымырын берген, сізді білен бағаларыны табырға өстірірге риза болған, сізді ол ярата. Хәм сіз анарға тауыш көтермегіз. Шынки ол, нешік Расулыбыз әйті қабырғадан яратқан, хәм қабырға кәкірі аны тұра етіп болмай. Ол қыз бала. Ол жыларға да мүмкен, аның шуан көре аны гіл соқлап ертігіз.
Бір ғалимнен сұраға іш никахына нәрсе білән шағыштырып бұла. Шунда ғалим әйтә ол бір бақша білән, қая шәшәклер үсә. Хәм шушы бақша қараушы, ин матур шәшәгін үз күллары білән алып икінші бақшаға берген. Шушы қатынығызнан аны үстірген, анырға тәрбие берген, бүтін-бүтін нәрсе ішін, аның ішін ішіләген әтті әні. Хөрмәтле кияу, сезгә ышанып аны тапшырдылар. Шуңа күрә сез аны хөрмәт итеп, шушы шәшәк тан матуррак булсын. Анарга күбрәк итеп, удобрение, сулар, кояшлар булсын. Ул бе җәмәт, су нинди диңгез суы булса тан хәйлерәк. Шуңа күрә бергә диңгезләргә чыгып, бергә бер-берегезгә бүләкләрен биреп, һәм хатыныгыз сезне бик катыр яраткач, ашын ул обязательно катырак тызлар. Сез ашын ашап бетерегез. Қаршы әйтмәгіз, 5 минут, сіз де 5 минут сабыр етіп, андан сыңғын әйтігіз. Қая бір сөз, анда тауышы юқ, екінші шықса, тауышы шыға. Шуңа күрә, конфликт, нәрсәдір ұшамай, нәрсәдір әйтергә тілейсіз, ішігізді аны қалдырмағыз, аны әлбәтті әйтергә керек, валекин аны түрліше әйтергә бола, әлбәтті сіз жиып-жиып, аннары бүтін шиләген түге аласыз. Олда сізге екінші шиләген түге әшәк. Шуңа күрә бер-берегезне саклап, утырып, вакытын табып, шәйләр ишеп, матур итеп сөйләшеп, миңа матурым шушы ошамый, менә син бит өйдә кадак та какмыйсың, шуны да эшләмисең, өйдә эшлә әле дип. Матурым, менә син бит көн-төн миңа макарон пешерәсең, шушы макароннан туйдым инде, өйдә башка берәр нәрсә өйрәнек, менә сиңа китап, бергә өйрәнек, бергә пешерик, дип бергә эшләгез. Шунда бәрәкәте дә булыр, Аллаһ бирсә. Ал җәмәт, Аллаһ субханаһу ва тааля безне шулай яратты, без барыбер әйтә алмыйча калмыйбыз. Әгәр дә иремә әйтмим икән, ау хатыныма әйтмим икән, мин телефонын күтәреп әниемә аны сөйлим. Әни җәмәт ул безне тапты. Ул безне үстергән, ул безнең өчен гомеребезне бирергә әзер. Әлбәттә, без әйтүгә ул шулык мизгелдә килеп җитәргә дә мөмкин. Ләкин җәмәгать әнине нәрсә белән чагыштырырга була? Әнине аждаха белән чагыштырып була. Әгәр дә менә ул әни әти белән бергә шушы кызны тапшырган, шушы җигеткә ышанып һәм шушы җигет кызны үпкәләттергән икән, шул мизгелдән әгәр дә әни шул турында белсә, мәсәлән, сез ират буларак акырдыгыз, менә син шулай итәргә тиешсең, болай итәргә тиешсең дип тавышны күтәрдегез икән, әни шул турында белгән икән, шул мизгелдән алып, ул аждахага әйләнә, ул сезне ашап бетерә. Руслар инде шушы аждаха төше дип әйтә, ягъни шул ук мизгелдә ул башка сезгә әни булмас. Ул чөнки сез аның кызын үпкәләттердегез. Шуңа күрә бездә мусульманнарда олы гынахлардан санала торган гынах нинди? Ул гайбәт. Ул кайдыр нәрсәдер ишетү, шуны кайдыр нәрсәдер сөйләү. Шуңа күрә өйдә булган әйбер урамга бер кашан чыкмасын. Һәм урамда ишеткән әйберләрне өйгә бер кашан да кертмәгез. Әнигә әйе, сез бүген талаштыгыз, бер-берегезгә тавыш күтәрдегез, 5 минуттан соң сез бер-берегезне гафу иттегез дә йоклыйсыз. Әни аның турында белмей, әни үпкәләттергән, акырган, ашын ашамаган, кадакны какмаган һәм башка нәрсәләр турында белә. Шуңа күрә әни не саклагыз һәм әниләрне аждахага әйләндермәгез. Ул нәк шулай кияу ягыннан да, нәк шулай кыз ягыннан да шушы дәрәҗәгә аларны китермәгез. Чөнки әти, әни, алар сезнең өчен гомерен дә бирергә әзер. Ул сезне күбрәк башка бөтен әйберләргә, хәтта дөньяга да караганда сезне күбрәк ярата. Һәм шушы мәхәббәт саклансын. Алар сезгә ышанып кызын тапшырдылар, кызын саклагыз. Алар сезгә сезнең хатыныгыз сезгә ышаган икән, сез аларга үзегезгә аны алдыгыз икән. Һәм шуңа күрә аның начар яклары турында әниегезгә, әтиегезгә сөйләмәгез. Аларны да аждахага әйләндермәгез. Әти әниләрегезне шундый начар хәбәрләрдән саклагыз. Әти әниегезгә сездән яхшы хәбәрләр генә. Әнием, әтием, әби бабай буласыз. Әнием, әтием, менә шушы шкаф алдык. Әнием, әтием, менә шуны алдык. Сездән яхшы хәбәрләр генә чыксын. Гаилә булып, һәрбер мәсьәләне үз ара хәл итәргә тырышыгыз.
Әлбәттә, җәмәт, ад-дин у насиха, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, дин ул бер-берегезгә насихат бирү. Шуңа күрә төрле хәлләр булырга мөмкин. Әти-әнигә әйтсәң, әти-әни ачуланырга мөмкин. Шул вакытта менә ике арада шушы конфликт булмас өчен нишләргә? Сөйләшеп та карыйсыз, нәрсәләр дә җитми. Шунда профессионалларга барагыз. Әлбәттә, дус кызлары, дус җигитләре дә төрле нәрсәләрен өйрәтергә мөмкиннәр, аңлатырга мөмкиннәр. Ләкин сез профессионалларга барагыз. Бар икән, сезгә никахын укыткан, сезне яхшы белгән хәзрәтләр, алар янына килеп, хәзрәт, мен шундый хәлләр. Һәм әгәр дә ул акыллы хәзрәт икән, ул сезне тыңлап, икенче ягында тыңлашак. Һәм шушы гаилә саклансын дип торашак. Шул ук вакытта хәзер психологлар таралган. Алар янына барсагыз да гынаһы юк. Ләкин сезнең төп ниятегез, сез кияүгә чыккач, әүсез иләнгәч, шушы гаиләне мин гомер буе саклыйм. Мин гомер буе шушы хатыным белән, мин гомер буе шушы ирем белән бергә яшәп, бала аныкларын үстереп, бәхетле булып яшәргә телим дип шул ният белән барагыз. Гаиләләрегезне саклап, арагызга шайтанны кертмичә, шайтан мәлгуннан ераграк булыгыз, дугаларын иренегез. Әгәр дә ачуланырга телисез икән, Расулебез ирәтә, әуду биллаһи мине шайтанир раҗим дип әйтегез. Ул да җитмәсә, утырыгыз, ул да җитмәсә, тәхәрәт алыгыз. Шуңа күрә даими рәвештә тәхәрәтле булыгыз, намазларын иренеп, намазларын укыгыз һәм шушы Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен карагыз.